Әл-Баһили дигән сәхабәсе Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнән сорый. Эй Аллаһ илчесе ди, миңа ди бер изге гамәл өйрәтсәң иде дип сорый. Бу җәмәгать озын бер хәдис. Шушы хәдиснең уртасында Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва сәлләм Әбу Умама сорагач бер изге гамәл өйрәт ди, Пәйгамбәребез әйтә. Галәйкә биссаум, фә иннәһү лә гыйдлә ләһү ди. Сиңа ди, сәвабы белән ди, сәвабын чагыштырган вакытта башка гамәлләр белән тиңе булмаган гамәл өйрәтәм. Ул ураза ди. Ураза тотуның ди тиңе юк ди. Аллаһ Тәгалә каршысында башка гамәлләр белән чагыштырган вакытта тиңе булмаган гамәл ди. Кыямәт көнендә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы ураза тоткан кешеләрне аеруча искә алып, аерып алып, болар минем ризалыгым өчен ураза тоттылар дип әйтеп аерып ала. Чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, Аллаһ Тәгалә әйтте ди, бөтен гамәле, адәм баласының бөтен гамәле үзе өчен дип әйтте. Ураз тоткан, укыган намазыбыз, биргән садакабыз, укыган Коръәнебез, кылган хаҗларыбыз үзе өчен, ләкин ураза минем өчен дип әйтте ди. Аллаһ Тәгалә үзем генә җәзасын, ягъни бүләген, хәерле җәзасын үзем генә бирәм, дип әйтеп, хәтта аның күпме әҗер-савапка ия икәнлеген дә әйтмәгән. Аллаһ Тәгалә хисапсыз иттереп бирә әҗерен. Икенче тапкыр килеп сорый Әбу Умама. Икенче тапкыр сораган вакытта нәкъ шулай дип әйтә, ураза тоту тиешле булсын. Син ураза тот, ди. Өченче тапкыр сорагач, тагын әйтә ураза тот, ди. Шушы киңәштән соң җәмәгать Әбу Умамадан шушы хәдисне риваять кылучы әйтә, күчереп әйтүче әйтә, аның өендә ди, көндезге вакытта ди, мөрҗәсеннән төтен чыкканы күренмәде. Алар пәйгамбәребездән сораганнар гамәлне, изге гамәл кылырга безгә юл күрсәт, нинди гамәл белән җәннәткә кереп була, нинди гамәлне кылсак, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешеп була, өйрәтсәң иде шул гамәлне, җәһәннәмнән ерагайтсын иде мине ул гамәл. Дип әйтеп, бөтен максатлары шул булган. Һәм әгәр пәйгамбәребездән шушы хәдисне, киңәшне ишетсәләр, алар гомерләре буенча бозмаганнар ул киңәшне, җәмәгать. Чөнки сорап алдылар. Көндез мөрҗәсеннән төтен чыкмаган нәрсә аңлата, көндез ризык пешермәгәннәр. Иллә мәгәр, ди, кайвакытта төтен күренә иде, ди, димәк, бу кешедә кунак бар бүген, дип уйлый иде. Мөрҗәсеннән төтен чыкканны күрсәң, ул вакытта Әбу Умамәнең бүген өендә кунак бар, ә кунакны сыйлау вәҗиб. Шуның өчен учак яга торган булганнар, мичкә яга торган булганнар, ризык пешерә торган булганнар. Әбу Умама радияллаһу анһу җиһадка чыгып китәр алдыннан пәйгамбәребездән сораган, "Эй Аллаһ илчесе", ди. Бу хадис шушылай башлана, җәмәгать. Эй Аллаһ илчесе, дога кыл әле миңа, ди. Аллаһ Тәгалә миңа шушы җиһадта шаһит булуны насыйп итсен, ди. Ә пәйгамбәребез кулын күтәрә дә дога кыла. Аллаһуммә сәллимһум ва аннимһум. Эй Раббым, аларны сәламәт кайтар һәм баетып кайтар, ди. Ягъни шәһид булуны, ягъни үлеп кайт ул бит үлү дигән сүз, җәмәгать. Әлбәттә, ул үле дип аталмаса да, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм ни өчен шушылай дога кыла Әбу Умамәгә һәм башкаларга? Кайткан вакытларында, җиһадтан кайткан вакытларында сәламәт кайтсыннар һәм бай кайтсыннар. Һәм шулай кайта алар. Һәм монда бер хикмәт бар. Чөнки пәйгамбәребез белә, саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, кеше дөньяда күпме озаграк яшәгән саен аның гомере шушы кеше өчен үзе өчен файдалы. Бер көн күбрәк яшәгән кеше әле кичә мөселман булып изге гамәл белән үлгән кешегә караганда хәерлерәк. Бер атна элек үлеп, аннары соң ул кешедән соң бер атнадан соң үлгән кеше хәерлерәк. Һәм алардан соң гамәл кылып, намазлар укып, уразалар тотып яшәгән кешеләр күбрәк изге гамәлләрне эшлиләр дигән сүз. Ягъни җәмәгать җиһадка чыгып китәр алдыннан. Ягъни җиһад дигәч кайбер кешеләр әйтә, менә ди болар гел сугышып яшәгәннәр икән ди. Җәмәгать, исламда бер вакытта да пәйгамбәребез армиясен бер илне басып алырга дип беренче башлап җибәрмәгән. Исламдагы җиһадлар, сугышлар барысы да отражать итәр өчен, самооборона, үз-үзеңне саклау максатыннан, ягъни җиһадка чыкканнар. Бер вакытта да Пәйгамбәребез армиясен җибәрмәгән сугышка. Барыгыз шушы илне басып алыгыз, аларны әсир итегез, аларны мәҗбүр итегез дип җибәрмәгән бер вакытта да. Әгәр тарихны укысагыз, бу җәмәгать ислам динен саклар өчен һөҗүмне һөҗүмнән аларның дошманнарның һөҗүменнән сакланыр өчен шушылай чыкканнар сугышка. Әбу Умама Икенче тапкыр килеп сорый, Эй Аллаһ илчесе, шәһид булуны сора, ди. Икенче тапкыр килә. Пәйгамбәребез әйтә, Аллаһуммә сәллимһум вә ганнимһум. Эй Раббым, эй Аллаһ, аларны җиңү белән кайтар, сәламәт килеш һәм баеган килеш кайтсыннар. Тагын шушылай сәламәт кайта. Өченче тапкыр Әбу Умама яңадан шушы шәһид булуны сорый. Шәһид, чөнки җәмәгать туп-туры җәннәткә керә торган кеше. Ул кешегә хисап юк. Гөнаһларын, сәвапларын үлчәү юк. Аларның дигән беренче тамган каннары белән аларның гөнаһлары гафу ителә, ди. Чөнки ул шаһитлар, мучениклар шаһитларны юмыйлар. Ни өчен юмыйбыз? Ни өчен юмыйлар? Ягъни җиһадта үлгән кешеләр. Алар юылмый, кәфенләнми, җеназа укылмый. Пәйгамбәребезгә Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә һәм барлык мөмин мөселманнарга әйтә: "Ва ла тақулу лима юқталу фи сабилиллаһи амват". Аллаһ юлында сугышып ди, җиһадта сугышып үлгәннәрне үлгәннәр дип әйтмәгез ди. Үлеләр түгел ди. Бәл әхьяун вәләкин лә тәшгурун. Сез аларны сизмисез, алар ди, тереләр ди, исәннәр. Әбу Умама шушыны белә һәм шаһит булуны сорый. Ләкин пәйгамбәребез белә, әгәр дөньяда кеше күбрәк яшәсә, изге гамәлне күбрәк кылачак. Шуның өчен яңадан әйтә: Аллаһуммә сәллимһум ва ганнимһум дип. Раббым, аларны сәламәт кайтар ди һәм ганимәт белән кайтар ди, трофейлар белән кайтар ди. Исән сау кайталар тагы. Шуннан соң инде Әбу Умама сораган пәйгамбәребездән, эй Аллаһ илчесе, миңа гамәл өйрәт әле, ди, Аллаһ ризалыгы өчен кылына торган гамәл, җәннәтле итә торган гамәл булсын дигәч, пәйгамбәребез анарга шушы шушы нәсихәтне бирә, ураза тот, ди. Шуннан соң Әбу Умама гел ураза тота. Шул уразаларны тотып яшәгән вакытында Әбу Умама килә дә, эй Аллаһ илчесе ди, мин ди синнән ди сорадым ди, өч мәртәбә ди, шаһит булсын дип дога кылуыңны ди. Исән сау кайтсыннар, баеп кайтсыннар дип дога кылдым ди. Аннары синнән сорадым, ди, изге гамәл турында, ди, ураза турында сөйләп, миңа ураза тотарга куштың, ди, әмер иттең, ди. Бүтән төрле гамәл өйрәт әле, дип сорый Әбу Умар, радияллаһу анһу. Бүтән төрле гамәл өйрәт әле, ди. Җәмәгать дөньяга туймаган, дөнья байлыгына туймаган кешеләр нинди сораулар биргәнне беләбез, җәмәгать. Бусы ниндирәк икән, бусы нинди кием яхшырак икән, бусы нинди яхшырак машина икән. Ниндиерәк материалдан тышлыйм икән башкасын, ягъни дөнья аларның максат ахирәт. Аллаһ ризалыгы өчен бүтән бер гамәл өйрәт әле дип сорагач, пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейхи ва сәлләм, фәгъләм ди. Иннәкә лән тәсҗүд лиллаһи сәҗдәтән вахидә. Аллаһ ризалыгы өчен ди. Әгәр дә син сәҗдә кыласың икән ди, ягъни намаз укыйсың. Биш вакыт намаздан кала, биш вакыт намаз да керә, һәм шушында сөннәтләр дә керә, витрлар да керә, духа намазлары, Рамазан аенда укый торган тәравих намазлары, төнлә торып укый торган тәһәҗҗүд намазлары. Сәҗдә кылдың икән, ди, Аллаһ Тәгалә синең шушы сәҗдәң аркасында сине бер дәрәҗә өскә күтәрә, ди, һәм бер гөнаһыңны гафу итә, ди. Аллаһ Тәгаләгә иң якын вакыт сәҗдә вакыты. Менә җәмәгать шушы хәдисләрдән без нәрсәне аңлыйбыз? Безнең бөтен гомеребез нинди изге гамәлне кылыйм икән дип әйтеп, комсызлык белән, комсызлык нәрсә ул, җәмәгать? Менә кеше әгәр дә ашый да яңадан күзе туймый, яңадан ашарга тотына. Менә бу комсыз. Аның ул кием өстенә кием алырга мөмкин. Әйбер өстенә әйбер алырга мөмкин. Кешедән уздырырга мөмкин. Ә сәхабәләр уздырырга тырышканнар изге гамәл белән. Алар сораганнар шушы гамәл өстенә шушы гамәл тагын икенче гамәлне кылырга, Аллаһының ризалыгы өчен гамәл кылырга. Бу безнең гомеребез һәр көнне комсызлык белән жадность туймас иттереп, без гамәлдән, гыйбадәттән туймаска тиешбез. Менә җәмәгать шушы айда Рамазан аена әзерләнәбез. Ике атна вакытыбыз калды. Ничек иттереп кунакны ничек иттереп каршы алабыз? Олы кунак килә. Вагон-вагон әҗер саваплар белән. Кунак килгән вакытта өйләрне җыештырабыз. Капка төпләреннән башлап, өйләрне юабыз, чистартабыз. Бөтен әйберләрне, ризыкларны әзерлибез, пешерәбез. Дулкынланабыз һәм шушы җәмәгать дулкынлану белән кунакны көтәбез. Менә шушы ике атна вакыт калды җәмәгать кунак килергә. Шушы Рамазан аенда ураза тотучылар өчен дә, башкалар өчен дә өч төрле җәмәгать кешеләр бар шушы вакытта, шушы Рамазан аенда. Беренче кешеләр, беренче төрле кешеләр. Әллә аларга Рамазан ае, әллә Рәҗәб ае, әллә башка айлар барыбер. Ни мәчеткә килми, ни ураза тотмый, ни намазга басмый. Харам ашый торган булса, харам ашый, харам эчә торган булса, харам эчә. Болар туктатмый, барыбер. Икенче төркем кеше Рамазан аен шатланып, дулкынланып көтә һәм шатланып ураза тота. Һәм җәмәгать шушынарга игътибар итәргә кирәк. Рамазан ае бетә башлаган вакытта кешенең ихласлы булуын күрсәтә торган бер әйбер бар, ул әкрен генә кайгыра башлый җәмәгать. Борчыла башлый. Ураза бетә дип, ураза чыгарга күп калмады бит инде дип әйтеп, шатланмый җәмәгать. Шатланучылар да бар. Бер атна вакыт калды, өч көн вакыт калды, котылабыз дигән формада. Иманның зәгыйфьлеге. Ләкин болар ураза тота. Өченче төркем нәкъ шулар. Ураза тоталар, ләкин авырсыналар. Көннәрне кирегә саныйлар. Менә бер атна гына калды инде, түз. Җәмәгать, шатлык хисе безне Рамазан ае килгәнче, Рамазан ае барган дәвердә озата барырга тиеш һәм моң суланырга тиешлебез Рамазан ае беткән вакытта. Чөнки бу җәмәгать Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтте? Әййәмәм мәгъдүдәт ди. Саналган гына көннәр ди, саналган. Күп көннәр дими, хәтта бер айда димәгән. Әййәмәм мәгъдүдәт, кадерен белеп ди, санап ди шушының ди. Бөртекләр җыйган шикелле, шушы көннәрдә мөмкин кадәр изге гамәлләрне кылырга ашыгыгыз, ди җәмәгать. Ә Рамазан ае нәрсә белән өстен? Ураза белән. Коръән уку белән. Сабырлык ае. Һәм без, җәмәгать, менә шушы Рамазан аена әзерләнә башларга тиешлебез изге гамәлләр белән. Җәмәгать намазларына йөрергә, Коръән укырга. Чөнки Рамазан аенда Коръән инде. Бер хәрефне укыган өчен 10 сәвап. 10 сәвап. Ә кешеләр анарга игътибар итми. Күп кешеләр игътибар итми. Әгәр дә әйтсәң, бер хәрефне укыган өчен 10 сум дип, мәсәлән. Ул хәзер Әлхәмдүлилләһи Раббил аләмин дип укыган вакытта тукта әле ничә сум акча җыярмын икән дип, һәрбер хәрефен санар иде хәзер. Әлхәмдүлилләһи Раббил аләмин ничә хәреф? О, тукта, монда 200 сум җыелды. Тагы күбрәк укырга, әгәр укысаң, укып бетерсәң, синең хәзер монда 1000 сум да җыела, 2000 сум да җыела. Шушыны күз алдына китереп, кеше укыр иде Коръәнне күбрәк. Чөнки бер сәвап, Аллаһ Тәгалә бер сәвапны унга тапкырлый. Менә безнең җәмәгать иманыбыз. Менә без нәрсә белән чагыштырган вакытта иманыбызны таный башлыйбыз, белә башлыйбыз. Ә бит азапланыбрак укыган вакытта бөтен кеше шома укымый. Азапланыбрак Коръәнне кулына алып, азапланыбрак укый торган кешегә Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әҗер-саваплар икеләтә, диде. Кайбер кеше мин авыр укыйм, ди. Ояла, җәмәгать, сиңа күбрәк савап, шома укучыга караганда. Чөнки син азапланыбрак тырышып укыйсың. Шуңа күрә, җәмәгать, шушы айда инде без әзерләнә башларга тиешлебез. Рамазан аена. Рамазан аенда изге гамәлләрне бөтен каты, бөтен көчебезне куеп, тырышлыкларыбызны куеп, изге гамәлләрне тупларга һәм шушы айда дога кылырга тиешлебез. Эй Раббым, Әгәр дә без анда ирешсәк, Раббым, кабул ит, дип әйтик. Ә бүгенгесе көндә көн саен дога кылыйк, Раббым, әй Раббым, мине сау-сәламәт хәлдә Рамазан аена ирештер, дип. Бу безнең җәмәгать максатыбыз, безнең теләгебез. Аллаһ Субханаһу ва Тааля шушы Рамазан айларына Шәгъбан аенда ураза тотып, әзерләнеп, Рамазан аена шатлык белән ирешеп, Раббым Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә үзенең ризалыкларына ирешүләрне һәр барчаларыбызга насыйп итсә иде. Вәлхәмдүлилләһи Раббил галәмин. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Пәйгамбәребездән саллаллаһу алейхи ва сәлләм Талха ибн Убайдуллаһ дигән сәхабә исән вакытында җәннәт белән шатландырылган сәхабә ике кешене төшендә күргән. Бер кабиләдән ике кеше Пәйгамбәребез каршысында иман китерәләр, ислам динен кабул итәләр. Шушы ике туганның берсе сугышта шәһит була. Аның артыннан икенчесе бер ел буе яши. Һәм инде җәмәгать без әйтәбез үз үлеме белән дип. Үлеп китә, вафат була. Шушы кешене Талха ибн Гобәйдулла төшендә күрә. Җәннәт ди, җәннәт ишеге төбендә торабыз ди. Керергә. Шушы ике кешене күрдем ди. Соңыннан үлгән кешене ди җәннәттән чыгып, кер дип әйтеп, соңыннан үлгән кешене җәннәткә керттеләр ди. Шаһитне калдырдылар. Гаҗәпләндем, ди. Соңыннан чыгып, шаһитны чакырдылар, ул җәннәткә керде, ди. Ә минем яныма килделәр дә, син кайт, синең әле вакытың җитмәгән дип әйттеләр. Шушы төшне сөйләгән сәхабәләргә һәм пәйгамбәребезгә ишетелә. Сәхабәләр гаҗәпләнәләр, ни өчен соң алай? Шаһит бит инде ул, беренче җәннәткә керергә тиешле, ул анарга лаеклы дип әйткәч, шушы хәбәр ишетелгәч, пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, "Ва мимма тәгъҗабун?" Нишләп сез гаҗәпләнәсез анарга ди. Шаһит, әлбәттә, ул, ди, дәрәҗәсе олы, ди. Ләкин теге кеше анардан соң бер ел яшәмәдемени, ди. Анардан соң, ди, ул кешегә Рамазан ае килмәдемени? Рамазан аенда ул кеше гамәл кылмадымы, ураза тотмадымы, тәравих намазларын укымадымы, садакалар бирмәдеме? Меңәр рәкәгать намаз укымадымы ел әйләнәсендә, ди. Валлаһи, ди, ул кеше белән икенче кешенең арасы җир белән күк арасы, ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләдән гомер сорарга мөмкин кадәр. Һәм сорарга Раббым, эй Раббым, Рамазан аена ирештер дип. Элеккеге җәмәгать, изгеләр 6 ай буе дога кылганнар Рамазан аена Раббым безне ирештер дип. Рамазан ае кергәч, икенче ел кергенчегә хәтле тагын 6 ай буе, эй Раббым, кабул ит дип сораганнар. Шуңа күрә җәмәгать шушы кыйссадан Тальха ибн Губайдулла сөйләгән кыйссадан без аңлыйбыз, кеше дөньяда яшәгән саен изге гамәлләрне кылса, аның дәрәҗәсе арта бара. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә, һәр барчаларыбызга да мөмкин кадәр озын гомер һәм изге гамәлләр белән үткәрә торган тормышлар насыйп итсә иде. Вальхамдулиллаһи раббил аләмин. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم.